96 хадис Ан Укбата ибн Гамир аль-Джухани марфуган. Укба ибн Гамир аль-Джухани хәбәр итә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Инна масабакум хазихи ва лейсат бимасаби аля ахад." Чынлыкта сезнең бу э, нәсел нәсебегез, ягъни Сезнең менә бер-берегез э, шушы ничек дип әйтергә инде? Бер-берегез арасында шушы нәсеп кайбер кайвакытта инде кешеләр менә шушы нәсел өчен, нәсел нәсәп өчен, шушы нәсел арасында булган дәрәҗә өчен бер-берсе арасында таралашалар, талашалар, ниндидер сүзләр әйтәләр. Шуңа күрә пәйгамбәр әйтә, шушы бер-берегез бер-берегез арасында булган нәсел нәсебегез бер нәрсә дә түгел ди. Аның бернинди кыйммәте дә юк. Ва иннама антум валаду Адам. Чынлыкта сез бары тик барыгыз да кемнең баласы? Адәм баласы. Туффу туффу сага ләм тәмләух һәм ни э, э, якын якынча бер-берегез белән барыгыз да тигез. Якынча бер-берегез арасында барыгыз да тигез. Ләйсә ли әхадин галя әхадин фадлун илля бидин ау гамалин салих. Һәм дин мәсьәләсеннән кала. Я инде яхшы гамәл мәсьәләсеннән кала, сезнең ягъни башка башка мәсьәләдә бер-берегез арасында дәрәҗәгез юк ди. Бер-берегез арасында дәрәҗәгез юк. Хасбур раҗули Хасбур раҗули ан якуна фахишан, базиян, бахилан, җәбәнән. Ягъни кешегә гөнаһлы булыр өчен, кешегә гөнаһлы булыр өчен әшәке булу да җитә. Шулай ук кабахәт сүзле булу да җитә. Саран булу җитә һәм э, куркак булу җитә. Куркак булу җитә. Бу хәдиснең мәгънәсе, ягъни бүген бит инде безнең безнең җирлекләрдә яраталар кешеләрне дәрәҗә белән аерырга. Ягъни кешене дәрәҗә белән аералар, ләкин дин мәсьәләсендә түгел. Аның яхшы гамәлләр, гамәлләр мәсьәләсендә түгел. Аның шушы дөньяда булган дәрәҗәсе аркасында. Я инде аның малы аркасында бай кеше икән, аның дәрәҗәсен күтәрәләр башка кешеләргә караганда. Я инде ул берәр эш урыны яхшы, бөек эш урыны ала икән, берәр директор, я инде берәр хөкүмәттә эшли икән, аның дәрәҗәсен күтәрәләр. Юк, бу дәрәҗә түгел. Аның бу дөньяда булган бу байлыгы аның бернинди дәрәҗәсе дә юк. Шулай ук аның нәсел нәсебенең дә бернинди дәрәҗәсе юк. Ләкин Аллаһ каршында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям инна акраму акрамакум индаллаһ әткакум. Чынлыкта сезнең Аллаһ янында иң хәерлегез, иң яхшыгыз ул да булса таква булучы, таква булучы. Ләкин кешеләр бүген диндар булган кешегә, мөселман кешегә, ниндидер бер сакаллы егеткә, я инде бер ниндидер яу, яулыклы кызга, я инде берәр нинди муллага чирканып карыйлар. Аның кешеләр арасында бернинди дәрәҗәсе юк, ләкин ниндидер бай, мал иясен аны күтәрәләр. Бәлки шушы син чирканып караган шушы мескен бер мөселман, дин иясе, синең шикеллеләр һәм син күтәргән дәрәҗәсен күтәргән башка шушы байларны бергә җыеп мең тапкырга арттырсаң да, бу кешенең Аллаһ каршында дәрәҗәсе сезгә караганда мең тапкырдан артыграктыр. Мең тапкырга артыграктыр. Ни өчен? Аның диндар булуы өчен. Аның диндар булуы өчен. Шейх Сулейман Ар-Рухейли әйтә, хафизухуллах, ягъни бүген Мәдинәдә булган бер э, шейхларның берсе, билгеле булган бер шейхларның берсе әйтә, җир йөзендә ди, җир йөзендә булучы иң хәерче тәүхид иясе, ягъни бер Аллаһка гыйбадәт кылучы иң хәерче булган җир йөзендә бер кеше, җир йөзендә булган иң бай булучы мөшриктән Аллаһ каршында мең тапкырга, миллион тапкырга хәерлерәк ди. Хәерлерәк һәм байрак. Бу кеше байрак ди. Тагын бер тапкыр әйтәм. Җир йөзендә булган иң хәерче булучы тәүхид иясе, ягъни бер Аллаһка гыйбадәт кылучы, җир йөзендә булган иң бай булучы Аллаһка гыйбадәт кылмаучы мөшриктән байрак ди. Байрак һәм хәерлерәк. Аңладыгызмы? Шуңа күрә шуңа күрә э, Аллаһ каршында кешеләрнең иң яхшысы, ул да булса иң таква булучысы. Хәтерлисезме, бер пәйгамбәребездән килгән бер хәдистә бер вакыт бер хатын-кыз үзенең баласын имезеп тора. Бер вакыт бер хатын-кыз үзенең баласын имезеп тора. Кечкенә бала, күкрәк баласы, сөйләшә алмый әле бу бала. Бер сүз дә әйтми. Шунда күрә атта бара бер всадник. Всадник кем була инде ул? Атта баручы бер сугышчы дип әйтик инде аны, бер кеше бара, бай шундый зиннәтле атта үтеп бара моның кырыенда. Ул вакытта, элекке вакытта атта баручы кешеләр бүгенге көндә безнең Мерседеста үтеп барган кеше сыман. Һәм бу хатын бу матур шушы атта баручы кешене күреп әйтә, "Эй Аллаһ" ди. "Эй Аллаһ, минем улымны да шушы кеше шикелле ит" ди. Минем улымны да шушы кеше шикелле ит ди. Шунда бу күкрәк сөте имеп яткан бала авызын күкрәктән аера да әйтә, "Я Аллаһ" ди. Мине бу кеше шикелле итмә ди. Сөйләшми торган бала шулай дип әйтә. Авызын күкрәктән аера да әйтә, "Я Аллаһ" ди, мине бу кеше сыман итмә ди. Шуннан соң бу хатын күрә, күпмедер вакыттан ниндидер бер э, мискен хатынны бәйләп алып баралар. Ниндидер гөнаһта гаепләп. Бу хатын кыз мондый гөнаһны кылмый, аны ниндидер гөнаһта гаепләп, бәйләп кайдыр алып баралар. Я инде төрмәгә утыртыр өчен, я инде э, аны үтерер өчен. Бу хатын кыз моны күреп әйтә, "Эй Аллаһ" ди. Бер үк минем малаемны бу хатын шикелле итмә ди. Шунда бу бала авызын күкрәктән аера да әйтә, "Эй Аллаһ" ди, мине нәкъ шушы хатын шикелле ит ди. Мине нәкъ шушы хатын шикелле ит ди. Чөнки бу хатын диндар хатын була, динле хатын була һәм ул аны шушы ул аны гаепләгән гөнаһны кылмаган була. Шуңа күрә бүген, бүген әгәр берәр кешене күрәсең икән, әгәр берәр кешене күрәсең икән, бигрәк тә динле булган кешене, бу кешегә чирканып карама. Чирканып карам, бәлки аның Аллаһ каршында дәрәҗәсе синең шикелле һәм синең шикелләрне меңгә тапкыр тапкырласа тагын Аллаһ каршында аның дәрәҗәсе күбрәктер. Шулай ук шулай ук әгәр берәр бай зиннәтле кешене күрәсең икән, уйлама, аның дәрәҗәсен күтәрмә. Бәлки бу Аллаһ каршында иң күрә алмаган кешедер. Аллаһ иң яратмаган кешедер. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.